Сахнадаш, сахнадаш, Айгөл белән бергә. Булгар радиосы студиясында һәр вакыттагыча сәхнәдәш тапшыруы. Һәм тапшыруның алып баручысы мин Айгөл Хәйруллина, һәр барчагызны сәламләп калам. Һәр вакыттагыча мин студияда үзем генә түгел, көтеп алынган кунак. Һәм мин генә көтеп алган кунак түгел. Күп кенә тыңлаучыларыбыз, тамашачыларыбыз көтеп алган кунак. Студиябезнең бүгенге кунагы Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Сәлам, Әнвәр. Сәлам, Айгөл. Исәнмесез? Исәнме, Татарстан? Менә шулай дип сәламләү. Булгар радиосының 5-нче Алтын йолдыз милли музыка премиясе лауреаты Әнвәр Нургалиев бүген студиябызда һәм соңгы берничә елда Татарстан һәм Башкортстан сәхнәләрен тигез дәрәҗәдә югары уңыш белән яуларга өлгердең. Шулай да Татарстанга килүне син ашыктырмагансың. Иң беренче адымнарны син Башкортстаннан башлап һәм инде танылуны, әйтик, исемне дә хәтта Башкортстанда алып, аннан соң гына җөрьәт иткәнсең Татарстан сәхнәләрен яуларга. Бу инде әвәл күпләр бит инде сәхнәгә аяк басуга, бераз танылу алгач Татарстанны кулачларга тели башлый, әзгенә менә таныла башлагач, син инде чисты дип әйтик, өлгереп, җитлегеп Татарстанга килеп кердең. Гомумән Татарстан саңа дөньясы өчен түгел, күп кенә өлкә өчен дә маяк, кыйбла булып тора. Әлбәттә, моны барыбыз белә. Синең менә Татарстанга соңлап кына килүеңнең сәбәпләрен беләсе килә, Әнвәр. Сәбәбе дигәннән, дөресен әйткәндә, чынлап та, мин инде сәхнәдә бит инде күптән, зур сәхнәдә 2000 елдан бирле. Күбрәк мин Башкортстанда әйләндем инде. Себер якларында да йөрдем. Минем иң зур хыялым Татарстанга барып үземнең җырларымны Татарстандагы үземнең тамашачыма да таратырга иде, ишеттергә иде. Әмма ләкин ниядер һәрбер әйбернең үз вакыты бит инде. Вакыты җитмәгән булган микән, миңа инде бер 5-6 ел элек әйтә башлаганнар, Әнвәр, сиңа Казанга килергә кирәк, Казан тамашачысы да сине күрсен дип. Кемнәр әйтә башлады, шуны әйт әле. Кем әйтә? Тамашачымы, әллә син укытучылармы, тәҗрибәле кешеләрме? Ну, күбрәк тамашачы да әйтә инде, Татарстанда булган дусларым да әйтә, менә минем бит инде дусларым да монда яшиләр, бездән киткән дусларым да Башкортстаннан. Әнвәр абый, сиңа килергә кирәк, күренергә кирәк монда да дип. Әмма ләкин мин барыбер дә вакытым җитмәде. Җитлеге бетмәгән булганмындыр инде Казан өчен ул вакытта. Бу очракта инде шул кадәр менә ир-атның зирәклеге дип әйтәләр бит. Бу очракта ир-атның зирәклегенә таянып һәм акылга таянып, эмоцияләргә таянып, акылга таянып эш иткәнсең инде син. Дөресе шулайрак, акылга таяныбрак булды. Әнвәр, читтә күбрәк йөргән сайын туган як, туган төбәк сагындыра дип әйтәбез дә, билгеле. Кыйммәтен менә шул очракта гына аңлый башлыйсың. Синең өчен бүгенге көндә менә бу ике республиканың кыйммәте, Татарстанның һәм Башкортстанның. Ничә әйтим икән? Ничек бар шулай? Башкортстан минем өчен һәр вакытта минем туган ягым булып кала. Ул әниемләр шунда, гаиләм шунда, дусларым шунда. Татарстан инде дөресен ничек әйтим икән? Татарстан миңа электән якын теге. Ничек контартмаса җан тарта диләрме? Җан тартмаса контарта диләрме? Шуңа күрә ничектер минем бәләкәй чакны бөтен менә мин рус мәктәбендә укыдым бит инде. Минем дуслар от Мәскәүне күрергә, теге туган көндә колакны тартып Мәскәүне күрсәтәм дип торганнар. Мин хыялланайм, иң беренче Казанны барып күрергә. Менә шун бөтен безнең милләтебез шунда бит инде, безнең Мәккәбез, татарның Мәккәсе Казан диясем килә бит инде. Шуңа күрә мин хыялланайм шулай дип. Шуңа күрә миңа Татарстан үзлә бик якын. Менә беренче тапкыр үткән елны без Татарстанга чыккач, мин ишуда яраттым тамашачыны, чөнки бик җылы кабул итте. Ул урысча әйткәндә дорого стоит минем өчен. Ул мәхәббәт, шуңа күрә мин инде мөкиббән китеп гашыйкмын Татарстанга. Инде син Башкортстанның атказанган артисты буларак Казанга узган елда килдең, әйме? Әйе. Бу инде үзеңнең шәхси концертларың белән. Булай катнаш концертларда син инде барыбер килеп катнаша идең. Мин булгаладым, анда теге бик искә алган кеше дә булмадылар, үземнең дә истә калмады. Беренчесе истә калды минем Данир Сабировның концертында. Бик матур кабул иткәннәр. Шуннан инде әкренләп ничектер үземнең тамашачымны таптым диясем килә. Һәм инде әлеге минутларда мөмкин булса, без инде тере тавышка җанлы концерт дип әйтәбез. Мөмкин булса, әйдә
туган якларга багышланган Татарстан белән Башкортстанны искә төшерик дип әйтик. Шул табигате, бойлыклары белән, барлык булган моңым белән әйдәле тыңлаучыларыбызны куандыр әле, Әнвәр. Нинди җырыңны тәкъдим итәсең тыңлаучыларыбызга? Яраткан җырым инде бу электән җырлыйм. Бу җырымны мин дин буенда тудым, дин буенда үстем, дин буйлары сары чәчкә. Din boylar sarı çeşkem, üzde sizde olasız. Din boylar sarı çeşkem, üzde sizde olasız. Sarı çeşkelerini üzüp, üzüğüz yalğız kalasız. Sarı çeşkelerini üzüp, üzüğüz yalğız kalasız. Din boylarına düşmesem, görmegen bular idim. Din boylarına düşmesem, görmegen bular idim. Sarı çeşkelerini üzüp, bilmegen bular idim. Sarı çeşkelerini üzüp, bilmegen bular idim. Din boylar gayipli mi? Sarı şeşek üskenigen. Din boylar gayipli mi? Sarı şeşek üskenigen. Elle uzim gayipli mi? Din boyuna düşkenigen. Elle uzim gayipli mi? Din boyuna düşkenigen. Din boylarına düşsegiz, sarı şeşek üzmegiz. Din boylarına düşsegiz, sarı şeşek üzmegiz. Sarı şeşkelerini üzüp, yalğız kola kurmegiz. Sarı şeşkelerini üzüp, yalğız kola kurmegiz. Sarı şeşkelerini üzüp, yalğız kola kurmegiz. Әнвәр, үзең нинди чәчәкләр бүләк итәргә яратасың? Bütün çeşkelerini. Sarı çeşkelerini üzüp, yalğız kola kurmegiz. Sarı çeşkelerini üzüp, yalğız kola kurmegiz. Әнвәр, нигәдер менә күрше республикадан күпчелек иң беренче Казанны яулауны максат итеп куя һәм гәрчә Мәскәүдә мөмкинлекләр күбрәк булса да, әлбәттә инде кем ничек, һәркемнең үзенең ниндидер юнәлеше билгеле. Шулай да Казанга килеп, Казанны яулау, Казан тамашачысы алдында имтихан тоту һәр барча башкаручының җырчының максаты. Аннан әкрен генә Казанга күченеп тә килә башлый. Менә син беләүемчә инде гел әңгәмәләрдә әйтәсең, Татарстанда төпләнергә җыенмыйм дисең, кистереп әйтәсең. Ну, дөресен әйткәндә, мин яшәрәк булсам, бәлки мин күченер инде Татарстанга. Бәлки миңа бер 18 яшь булса, армиядан кайткан вакыт булса, бәлки. Бүгенге көндә инде мин бу яшемә җитеп ташлап китә алмыйм. Мин инде кунак кадерлерәк була. Кунак булып кына йөрисем килә Казанда. Әйтәм бит, зирәксең, бик зирәк. Син төптән уйлап фикер йөртәсең. Шуңа күрә үземдә минем бөтен дусларым, туганнарым, монда да дуслар күп, әмма ләкин туган як.
Беренче гастроль турында Татарстанның барлык районнарында йөреп чыга алдыңмы? Менә шул кызык миңа. Әлбәттә, инде беренче елны барысында кулачлап бетереп булмый. Сорашып, белешеп, барыбер кайда ничегрәк кабул итәләр, кая барырга, кая бармаска, кайда тамашачы ничегрәк, кайда билетлар сатыла, кайда клублары җиңелрәк, кайда чыгыш ясарга уңайлырак. Менә барысында сорашып, белешеп киләсең бит инде. Кайларда булдың, бар җирендә йөреп чыга алдыңмы әле республикабызның? Районнарга килгәндә, тәүге тапкыр чыкканда бит инде, мин бит дуслардан, танышалардан сорашам, кайда ничек барырга, ой, Әнвәр, анда кермә, анда белмәгән кешене алмыйлар да. Шулай куркыттылар менә әле сине. Ой, анда билетлар сатылмый, менә бу район шулай, бу район шулай. Мин анда сезгә килеп, начар район әле күрмәдем. Начар точкалар булмады, Аллага шөкер. Мин шуңа күрә ничә әйтим икән? Шуңа күрә гашыйкмын бит инде Татарстанга. Син вакытын белеп, сагындырып, ялындырып килдең инде. Шуңа күрә ул. Бөтен точкаларга караганда мин әйтәм, менә бәлки күп җирләрдә без булмаганбыздыр. Мин әле географиясын да Татарстанның бетереп Белеп бетермим әле. Карта бүләк итәсе була икән син алай булса. Чөнки республикабызда матур табигатьле, гомумән халык бездә кунакчыл һәм инде кайда гына барсаң да, нинди генә авылга, районга барсаң да матур итеп, зур итеп, олы итеп кабул итәләр. Олы кунакны, мөхтәрәм кунакны кабул иткән шикелле. Артистларга бөтен җирдә хөрмәт инде анда. Әнвәр, менә еш кына авыл темасын күтәреп чыгабыз бит инде. Ул җырчыларның инде ул яраткан темасы әнкәй, әйдә авыл темасына якынрак килик әле. Бар менә шундый артистлар, мәдәният биналарында, гади кичкенә авылларда концерт куяр өчен мөмкинлекләр аз. Шуңа күрә менә район үзәкләренә барырга кирәк. Мин инде алдагы синең әйткән сүзләреңнән чыгып бу сорауны бирәм. Шуңа күрә дә индидер зур шәһәрләрдә, индидер зур гына, олы гына район үзәкләрендә концерт куюны кулай күрә һәм кичкенә генә авылларга бармый. Ә менә төп тамашачы ул бит кичкенә авыл халкы югыйсә дип әйтер идем мин. Чөнки барлы-юклы акчасына ул билет алып, ерак араны якын итеп узып шәһәргә дә килә, районына да бара ул, шул яраткан җырчысын күрер өчен концертны көтеп ала, килә ул концертына. Ә менә яраткан җырчысы исә аның авылда я клубы бәләкәй дип, я уты юк, я суы юк дип, я юлы юк дип, я мөмкинлек җитми, я дип менә шулай дип авылда концерт куймый. Менә синең фикерем бу күренешкә беләсем килә. Чөнки хәзер бит инде яратабыз шоу үткәрергә. Шоу ниндидер утлар белән анда, авылдан да мөмкинлекләр юк. Тамашачыга аның уты да кирәкми, аның синең костюмы да кирәк түгел. Аңа синең җырлавың мөһим. Менә бу мәсьәләдә ничегрәк синең карашың? Үзең нәрсә уйлыйсың? Авылга килгәндә без инде үзебез вакытлар булганда йөрдек, үткән елларда йөрдек. Теге мөмкинчелек дигәннән, ул бит менә анда ничек әле элек артистлар йөри дидек әле. Элек йөриләр, Машинада да йөрмәгәннәр, ат тарантасына утырганнар да йөргәннәр. Алар булганнар элек филармониядән. Филармонияларны бөтен аппаратура, бөтен техникаларын аларны оборудовать иткәннәр дим икән. Аларга йөрергә урысча әйткәндә попроще булды. Ә хәзер менә күп оборудование күп кирәк бит инде. 10-15 кеше йөриләр артистлар. Аларга дөресен әйткәндә ул кесәләренә суга. Шуңа күрә безнең гади халык күрер өчен без җәй көннәрендә менә open air'лар диләр инде хәзер. Ачык һавада концертлар эшлибез. Нирәк җирдә без бушлай инде эшлибез. Или бәясен бәләкәй куеп, саф һавада күрше авыллар, ниләр килсен дип шундый да эшлибез. Авылларда бер 300 урын була икән, 250. Без андыйга тоже барабыз инде. Кайберләр бәлки улыдыр да, мин белмәйм. Мин дөресен әйткәндә барырга кирәк инде. Чөнки авыл тамашачысы белән шәһәр тамашачысы бер түгел. Авыл тамашачысы инде гади, ул теге үзенең иң матур киемнәрен киеп, күңелләр ачык инде, селкенергә дә куркалар. Авызын ачып сине карап утыра, ул сиңа мөкиббән. Анда үзе икенче авыр, анда бик күңелле, анда бик рәхәт әлбиттә. Сүздә юк. Әлбиттә ничек булса да барырга кирәк инде авылларга да. Ул күп җирләрдә авыл ниләр клублар бик матур, менә Татарстанда бик матур ниләр дворислар, дом культуралар бар. Бездә дә барлар алар. Иң аз тамашачы, никадәр тамашачыга концерт куйганың булды? Без 40 кешегә дә, 50 кешегә дә куйганыбыз булды. 40 кеше, 50 кеше ул әс дип атала инде синең өчен, әйме?
Ул минем өчен генә түгел, бөтен күпчелек артистлар өчен минемчә ул эштыртлана. 40-50-дән әс килсә, син инде концерт куймыйсың, димәк. Шулайдыр. Чөнки бәлки бик ул концертны куйгач, кайберләр әйтә бит. Әнвәр әйтәгез, кыскартып куйгыз концертны. Әйе. Ну, ничек концертны кыскартып? Килгәч аны мин аны бөтенләй куям. Тамашачы бит инде килгән, берничә җырыңны гына җырлап китеп булмыймы дисең? Менә ул килгән 20 тамашачы өчен генә булса да. Баян бар инде ул, әйме, төркемдә. Юк, аппаратларны кургач инде аны бөтен концертыңны бирәсең. Вот, менә мәсәлән безнең Бүздәк районы, Бүздәк бар бит инде без. Без 2 ел элек бирдек анда 50-40 кешегә концерт бирдек. Икенче елны безнең булды ярты зал. Менә үткән елны шыгрым тул кергә урынды кешеләргә урында булмады кергә. Шуңа күрә ул бит инде рекламада, әйбәт концерт бирәсең икән, киләчәктә анда рекламада кирәкми, алар үзләре киләләр, дуслар. Менә шуңа әйтәм бит, 20 кешедән дә башланып китәргә мөмкин. Быел 20 булса, киләсе елга 30 булса, ул бит кемеме? Шуңа күрә 5 булса, анда киләсе елга 10 да булырга мөмкин. Бу беләсеңме, бүгенге көн артистның масаявы икән, кылануы икән дип карыйм мин аны. Менә җыелмый, менә бит минем төркемем бар, менә бит шул төркемгә акча түләр. Сез бит инде килгән анда. Сез бит инде килсәгез дә, кире кайтып китсәгез дә, ул бензин ашалган, ул аппаратура барыбер килгән инде ул синең артыңнан машинаның арбасына төялеп. Анысы да бар. Ну, 2-3 сәгать, ну жәл шул авыл халкы өчен килгән, мәсәлән, 20 кеше өчен. Ну жәл инде. Жәллектән түгел, анда бар инде үзенең скиллары бар аны. Менә шул ски кыланумы, масаемы дип кенә кабул итәм мин. Юк, масайдан бәлки Бу сиңа гына калмый, Әнвәр, бер дөрес кабул ит. Юк, Айгөл, минең монда ни күпмәле Татарстанга меңнән артык артист. Монда хәзер бит артистлар тамашачыга караганда күбрәк. Инде миңа генә кагыламый инде. Сүздә юк. Инде менә хәзер инде авыл темасына әйдә тагын бер ерак китмичә генә. Менә авылдан чыккан бит инде бөтен кеше. Ул әйтик министры да әйме, шул ук танылган халык артисты да авыл. Авылдан безнең башлангычыбыз авыл әйме. Менә бу без инде эстрада мәсьәләсен алыйк. Авылдан килгән моңлы бала мәсәлән, әйтик авыл кешесе кемдер бай яши, кемдер аның кадәр мөмкинлекләре юк. Мөмкинлекләре булмаса, җырчы булып китә аламы бүгенге көндә? Менә шул темага кирип китик әле без әйдә. Миңа калса, тырыш икән, акчасы булмаса да, әкренәп ашыгып. Хәзер бит күпчелек менә яшьләр дим икән. Яшьләр дә түгел, кайвакыт үзебездә бер юлы кирәк бөтен нәрсәдә. Түземлек кирәк, сабырлык кирәк. Без, мәсәлән, без чыктык, ничә, бәлки генә авылдан. Әниләр, простойлар, әним шигендерче, менә мәсәлән, үземнеке әтием көтү гомер буена связь бер нәрсә кидә юк, бер таныш юк. Менә бу очракта әйтерләр, хәзерге замана яшьләр аны заманасы икенче булган дип әйтергә яратабыз без. Ну, бер яктан һәрбер заманның үз кешесе инде, үз авырлыклары. Ул чорда да авырлыклары булган аның. Ул миңа калса, ул чорлыкларны бәлки шу да авыррак булгандыр. Анда акча юк бит. Теләк кирәк. Үҗәтлек кирәк. Әйе. Аңладыңмы бу сүзне? Настырын дигән сүз. Ничек таңгылдың? Үҗәтлек. Менә шулай Әнвәрне татарча сөйләшергә дә өйрәтәбез әкрен. Әдәби сүзләрдә. Әнвәр, әйдә син мине җырларга өйрәт әле бердә булмаса. Мин сине сөйләшергә өйрәтәм, син мине җырларга өйрәт. Менә бу чираттагы җырым белән әйдә әле. Безгә үрнәк күрсәт әле. Нинди җырыңны тәкъдим итәсең безгә? Әйдә алмас. Сәдә еллар тезелеп сафка, йөрәк команда сине ярата. Хатлары да йөрми, хәбәрең килми. Ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк команда сине ярата. Ике арада тирән кар ята. Йөрәк команда сине ярата. Белмим кем белән гомер итәсең, үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Мин дә гел сине сагынам шулай. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Икенче ярым сиңа тиң түгел.
үкінәсіңдер Ол бит мин түгел Жыр білән сиңа сәлемнәр юллыйм Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән Уйламый калган бір күнем дә юк Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән Уйламый калган бір күнем дә юк Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән Жыр белән сиңа сәлемнәр юллыйм Тыңлыйсың микән, соңдыйсың микән Уйламый калган бір күнем дә юк Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән Жыр белән сиңа сәлемнәр юллыйм Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән Уйламый калган бір күнем дә юк Соңдыйсың микән, соңдыйсың микән Жыр белән сиңа сәлемнәр юллыйм Тыңлыйсың микән, соңдыйсың микән Соң түгел, достар, соң болса дауым болсын. Комендендар тағын бір шираттағы жырыңны тыңлаушыларыбызға бөлек етсең, яратып тыңлай тұрған жырлардың тағын бірсін. Bir kulunna minde suzam ikkevele bari gelli Şitekleşip butturmuşta yollarına yarı gelli Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Sin bulganda jingil minga sin bulgaç rəxət İkimiz de bir hislerden süyüğün üçün rəhmət Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Süyüğün üçün rəhmət Süyüğün üçün rəhmət Qaraşların bilen nazlap tutturub bir qorrəli Bizning əli atlar üçün bik köp yıllar var əli Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Sin bitiminim şotlığım Bəxtimimin nurları Bizning birge ötken yıllar Allah'ın maturları Sin bitiminim şotlığım
Бәхетімнің нұрлары, біздің бірге өткен юллар, алларыңа турлар. Сен беті менім шатлығым, бәхетімнің нұрлары, біздің бірге өткен юллар, алларыңа турлар. Біздің бірге өткен юллар, алларыңа турлар, алларыңа турлар. Жырың үшін рахмет, Әнвәр. Білуімше, сен бит әлі білімің бойынша опера жыршысы болырға оқығансың. Мен оқырға кірдім Академия Фөсәнгәт Академия институтына. Академиясына шунан әйләнді ул. Оперный класс бойынша. Шунан соң инде мен 3-нче курстан күчтем, камерный жыршы булып бетердем мен. Академияны. Тамамлаганнан соң бу юнәлештә җырлаганың юк. Юк. Яхшы. Син җырларның күпчелеген Казанга килеп тә яздырасың дип ишеткәнем бар. Мен үзебездә дә яздырам, Казанда да яздырам. Казаннан бик дусларым язам, Илдар Нугманов, шуннан Альфред Авида яза, Марат Мухинда яза, менә әле Артур Замалидинов белән дә күпләр белән эшлим инде, күп тәкъдим итәләр. Бик монда. Үзләре тәкъдим итәләрме, әллә инде син Кайберләр үзләре, кайберләрен үзеннән сорыйм. авторларга килгәндә җырның сүзенә игътибар итәсеңме, көенә иң беренчеме, әллә инде барысын бергә алып башкарганнан соң гына инде төшенәсеңме, бу синең җырмы, синең җыр түгелме, кирәкме бу синең репертуарыңа бу җыр? Бөтенесе барысы бергә, менә көе, сүзе туры килсә, шуннан гына мин алам, үземә хас киләме, ул килмиме. Бар җырлар бундай гына, менә көндәлеккә кия торган кием кебек бар җырлар. Бар уже Зауыклы, матур күлмәк кебек. Әнвәр, бары тик шундый җырларның басайлыйсың бу гайсидәме? Мин тырышам сөйләргә, но барысы да килеп чыкмый. Нәрсә билгели, килеп чыгу чыкмавын? Кайдан беләсең? Аны халык билгели һәм күңел. Рәхмәт җавапларың өчен. Шул кадәр итәгатьле матур итеп җавап бирә ул. Мин хәтта уңайсызланып та куям, бер ара ниндидер әдәби сүзләр белән дә сөйләшергә тырышып куям. Әнвәр алдында шул кадәр уңайсыз хәлдә калмас өчен. Синең халыкка ошаган җырларыңны син инде беләсең. Барысында халык алкышлауына карап, ничә кабул итүләрен барысында концерт барышында һәм шулай гында Болгар радиосында да ишетеп кайта авазлардан белә торгансыңдыр. Шулай да җырның уңышы нәрсәдә дип саныйсың, Әнвәр? Башкаручыдамы? Менә була шундый җырлар, авторлар әйтәләр. Шул җырчыга биреп карадым, менә бу җырчыга биреп карадым, җырлады. Ләкин нигәдер менә бу җырчыга биргән кадәр аның уңышы аның кадәр булмады диләр. Бар шундый язмышлы җырлар. Җырчысына бәйле микән? Ничек уйлыйсың? Менә синең фикереңне ишетәсе килә. Миңа калса анда менә төрле чыраклар бар. Кайбер композитор әйтә, менә минем җыр сине күтәрде дия. Или җырчы әйтә, мин күтәрдем җырыңны дип. Ул анардан да түгел. Минем уйлавымча шагыйрь, композитор, аранжировщик, җырчы, бөтенесенең менә туры килсә шул пазл кебек. Шунда бәлки ул киләләр. Кем ничек чыгара бит. Менә бер үк рәсемне һәрбер художник үзенчә төшерә бит инде, шулай бит. Җырчы да шулай. Менә дөресен әйткәндә бик авыр сорау бу. Менә киемне дә, бүтән яхшы киемне дә, бөтенесенә менә модный кием, бөтенесенә миңа килешеп бетмәй. Миңа үземә була хас кына килә. Шуңа күрә шул җыр моң минем белән туры килер микән? Менә монда да шулайрак тор диясем килә. Аны әйтергә бик авыр. Менә синең җырларың халыкка нәрсәсе белән ошый дип уйлыйсың? Чөнки белүемчә, синең күбесенчә тамашачың ул хатын-кызлар. Шулаймы? Ялгышмыйммы? Юк. Елмаюң белән әсер итәсең. Әнвәр сүз дә юк инде. Елмаюң белән бер елмаеп куя да менә эрепләр китә торган инде. Кызлар, хатын-кызлар күп тыңлый торгандыр әлеге минутларда. Ышаныгыз, кызлар чыннан да эретә торган елмаюы. Ләкин елмаюны карарга гына килми халык концертка. Миңа калса, минем җырларның күпчелеге багышланган хатын-кызга. Бәлки бер 80-90%. Чөнки biz ничек әйтәм, без бит инде тырышабыз хатын-кыз өчен. Яр чакны
теге авылда булганда матур киемнәрне клубка киеп чыгасың, кызлар шатсын, вот берәр кыз миңа караса ярар дип микән. Хәзер инде менә хатын-кызга карап үзеңне барып тутырга тырышасың матуррак. Шуннан әниләрне алганда бит инде иң якын, әти дә якын. Әни бит инде ничектер икенче тойгылар әнкәйгә. Шуңа күрә хатын-кыздан да бу дөньяда изге кеше юк, минемчә. Минем беләмчә, бәлки ират миңа, бәлки минем белән ризалашып та бетмәс, ләкин шулай. Ханың-кыз булмаса, ират була алмый. Шуңа күрә сезне шулай менә күтәреп кенә фитип кенә йөртергә кирәк. Аннан соң без күбрәк тә бит Әнвәр. Сез күбрәк тә ишетәсең инде. Шуңа күрә күпчелек хатын-кызның концертка йөрүе шаккаткыч түгел. Син инде бер юнәлешне алгансың, әйме? Шуңа күрә хатын-кызлар да күбрәк йөриләр, хатын-кызның фикеренә күбрәк колак салалар һәм менә хатын-кызны хөрмәтләп торучы иратлар булганда ничек инде хатын-кызны күбән китеп йөрмәсен, концертларга бармасын ди. Анысы да бар, ну. Җырыңны тыңламасын. Ну менә ул килгән хатын-кыз күбесе бит аның тал хатыннары йөрми, алар парлылар киләләр. Менә күпсенең менә ирләре булса да, алар үзләре киләләр, чөнки иратны концертка йөртергә нык авыр. Мәсәлән, мин үзем бик сирәк кенә йөрим концертка үзем. Йөрмисеңме концертларга? Мин вакыт булса мин йөрим тырышырга, чөнки миңа ул профессиям буенча кирәк. Менә әйтәлмим. Ну, күпчелек менә нишул практика шулай күрсәтә, иратны йөртергә бик авыр. Концертка йөртергә магазин тамашачы буларак инде бу очракта. Кибеткә йөртергә авыр иратны. Бүтән җирдә хатын-кыз. Хатын-кызның аның күңеле нечкә, җылмыңланып, ничек әйтим икән, шунда зрәк үзләренең ничек әйтим икән, концертта ял итәләр алар. Иде ял итик әле. Эретеп җибәрсен әле күңелләрне әлеге минутларда Әнвәр Нургалиев чираттагы җыры белән. Бу Зифапаның «Пара кышлар» дигән җыры. Туй җыры инде. Балбал дисәк, балбаллардан матурраксыз. Йолдыз дисәк, йолдызлардан балкуыраксыз. Йөзегездә кояш булып нурлар коена, нурлар булып теләк ява яшьлек туена. Барып кыштай кагынып зәңгәр күлләрдән, ясын узак еллар сезгә берлап йөзәргә. Җитегез көмеш алтынга туйлар уздырып, барып кышлар шикелле бәхетле булыр. Тормыш китабының яңа битен ачасыз, тормыш дигән зур юлларга аяк басасыз. Шул юллардан гомер буе бергә атлагыз, пар гөлләрдән шау чәчәкле отча ясагыз. Барып кыштай кагынып зәңгәр күлләрдән, ясын узак юллар сезгә парлап йөзәргә. Җитегез көмеш алтынга туйлар уздырып, барып кышлар шикелле бәхетле булыр. Туй көннәре шаулап узар үтәрдә китәр. Туйдан соң да гөрләп турсын сезнең гомерләр. Яшәгез бер-берегезнең кадерен белеп, бер-берегезне иркә сүзгә назларга төреп. Барып кыштай кагынып зәңгәр күлләрдән, ясын узак еллар сезгә парлап йөзәргә. Җитегез көмеш алтынга туйлар уздырып, барып кышлар шикелле бәхетле булып. Барып кыштай кагынып зәңгәр күлләрдән, ясын узак еллар сезгә парлап йөзәргә. Җитегез көмеш алтынга туйлар уздырып, барып кышлар шикелле бәхетле булып. Җитегез көмеш алтынга туйлар уздырып, барып кышлар шикелле бәхетле булып.
Kara kuşlar şekilli bәхетле булып. Kara kuştay kağınıp zəngər kullərdən Yazsın uzak yıllar sizge paralap yüzerge Şiitigiz gümüş altınga toylar uzdarıp Para kuşlar şekilli bәхетле bulup Şiitigiz gümüş altınga toylar uzdarıp Para kuşlar şekilli bәхетле bulup Para kuşlar şekilli bәхетле bulup Рәхмәт, бик зур. Ихлас ансамблендә җырлаган чагында ук яратып калган идек Әнвәр Нургалиевны. Татар эстрада йолдызлары оннан үрнәк алсыннар. Аның кебек яхшы итеп, акырмыйча, бакырмыйча, моңлы итеп өйрәнсеннәр. Уңышлар аларга диген. Уңышлар аңа дип язып куйган Раушан Файзуллин исемле. Ихлас ансамбле турында да. Безнең 2000 елларда безнең барлыкка килде. Без менә Гүзәл Әхмәтова, Марат Шәйбәков без өчәү эшләгән идек бергә. Шуннан без кинәт кенә шулай бик популярный группага әйләнгән ел. Башкортстанда, Татарстанда да беләләр иде, дисклар да чыга, әмма ләкин Татарстанга килеп җитәлмәдек без ул группа белән, без таркалдык. Аның каравы һәрберсе үзенең шәхси төркеме белән хәзер концертлар куеп йөри. Шул бөтен әйбернең үз вакыты, шуңа күрә булды анда чырлар. Рәхмәт, менә шул вакытларда истә тоткач инде миңа бик тә күңелле. Инде менә бу төркем турында сөйли башлагач, мин бу теманы да кузгатырмын дип әзерләндем, дуэтлар турында. Әнвәр белән Илсия Бәдретдинова дуэт җырларга тели дигәнне бер ел элек ишеткән идем инде мин. Күп сулар акты. Күп вакыт дуэт әлегә юк. Сәбәпләре, Әнвәр? Сәбәпләре, безнең шынаптан да теләк бар, әле туры килгән җыры килеп җитмәде. Җырны сез бергә сөйлисезме? Әлбиттә, миңа шабанарга шамасаң, миңа шамасал дуэт була алмый бит. Менә бит. Тамашачы да кабул итәргә тиеш бит әле ул җырны. Мен тамашачы ничек карый икән менә андый дуэтка? Ничек карар иде икән синеңчә? Ничек белмим инде. Аларга һәр тамашачыга бәлки кызыктыр диясем килә. Минем өчен бик кызык. Тамашачыга да менә сиңа кызык булгач тамашачыга икеләтә кызык. Хәтта мин дуэт җырны гына түгел, хәтта мин аның клибын да күз алдына китереп утырам әле. Бәлки син сценарий да язарсың. Нигә юк? Булмас димә, дөнья бу. Дуэтларның күбәе турында да сүз куертып алыйк әле. Минем уйлавымча, дуэтлар бик күп хәзер. Мин хәзер бу сезнең дуэт булмасын өчен әйтүем түгел, әйме? Бүгенге көндә дуэтлар бик күп. Ир һәм хатын бер-берсен тулыландыралар. Һәм аерым башкаручы буларак, бәлки аның я тормыш иптәше, ире, я хатыны ниндидер бер эштәлексез яисә ул кадәр үк моңлы булмаска да мөмкин. Дуэт булуның сәбәбе шул гына түгел микән? Ир белән хатын бергә эшлиләр, акчасы бергә бер йортка кайта, һәм инде бөтен мөмкинлекләр, бөтен проблемалар, бөтен тема, бөтенесе бергә. Сәбәбе шул гына түгел микән? Менә миңа бик кызык. Чөнки хәзер парлы дуэтлар, гаилә дуэтлары бик күп. Бәлки аның уңай яклары бардыр инде. Чынлап та бер йортка кайта, әллә кайдан кеше эзләргә кирәкми, үз кешең. Бу минем генә фикер, минем уйлавымча, менә кабатлап әйтәм, минем генә фикер бу. Ир белән хатын, минемчә, бергә эшләү, аның начар ягы да бар. Не дигәннән, теге ничек әле? Урыс ничек әйтә? Любовь крепчает в разлуке дийме? Әйе, аралар. Аралар. Менә татарчасын әйтә. Аралар ерак булган саен хисләр ныграк була диләр. Әйе. Сирәк вакыты белән бер-береңне генә ялда бәлки кирәктер, чөнки гөл бергә ул ни? Менә бер абзый бар, элегрәк мин укыган вакытны, олы бер түрә абзый, үзе бер җирдә эшли, Рита апа икенче җирдә. Мәйтәмәниез бергә түгел. Әнвәр менә гаиләң булыр, үсәрсең, балаларың булыр, хатын белән бер җирдә эшләргә ярамый бер качанда ди. Аның барды плюс яклары да, минус яклары да ди. Шуңа күрә бу минем фикер, мин шулай дип уйлыйм. Дуэт булу ул бит үзе дә бер матур. Менә минем инде дуэттан менә иң беренче истә калган дуэт ул Зейнәп апа белән Фәрау бит инде. Аккарлар, теге бик матур апакай. Алар менә минем һаман да күз алдында.
Менә Уразовалар, дуэтлар, һәм менә яшьләр, Ризатларына, Азат Фазлыевлар бик күпләр. Бик күп тим шул. Элек алар азрак иде һәм шул кадәр теге тәмле генә, матур гына аларны сагынып аласың. Аларның үз-үзен тотышлары, мөнәсәбәтләре кызык иде. Ә хәзер бөтенесе дә ирле хатынлы, ничек дип әйтик? Алар бергә укыйлар, Мәдәният һәм сәнгать академиясе дип әйтик, әйме? Институтта бергә укыйлар, парлашалар, чөнки гастроль турлары белән аларның анда каядыр читтән эзләп йөргә вакытлары юк. Аралашалар, парлашалар һәм инде гаилә барлыкка килә. Менә иҗат шуннан башлана да инде. Менә күбәйде алар, шуңа күрә генә әйтүем минем. Бик күп, артык күп. Күбәю дигәннән алар бит һәрбер сүзенчәлекле. Сүздә юк. Берсендә бер төрле мәхәббәтләрен күрсәтә. Алар күпчелек мәхәббәт турында җырлыйлар. Гаиләне күрсәтәләр алар, менә алар да бер төрле, булар да бер төрле. Һәрберсенең үзенә бар. Элек ул мондай артистлар да сирәги. Затлар артистлар гына. Хәзер бит барысы да җырчы. Барысы да җырлый. Кемдер җырлый, кемдер җырчы, кемдер җырлаучы. Әле менә безгә калса, менә минем иң яраткан җырчы ул Хайдар абый бит инде. Алар парлы булса да, в основном Хайдар абый минем белүмчә аерым җырлый. Аерым җырлыйды, шулай. Шуннан менә бездә менә Фидан абый, алар Радик Абыгариев, менә мәрхүмнәр алар һәрвакытта алар затлы әзләре алар. Хәзер без күп, шуңа күрә дуэтның да күп булу, ул соотношениесе әлеге вакытка туры киләдер диясем килә. Беләсеңме, җырчылар күп булсын, җырлары да күп булсын. Аның каравы май ботканы бозмый дип әйтәләр. Болгар радиосында җырлар күп булмый, артык булмый. Шуңа күрә тагын бер җырыңны бүләк итсәң, тыңлаучыларыбыз да шат булырлар һәм инде без дә канәгать булырбыз. Тагын бер җыр Әнвәр Нургалиевтан. Яшьлегин таңында кабынган бер йолдыз, мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Бөртекләр җыела тормышта бит бәхет. Янда сине тою үзе дә бер рәхәт. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Күңелем аккышы булыйкчы гөл бергә. Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә. Син минем язларым, син минем назларым, син минем җанымның яртысы. Син кояш, син айым, тормышымның җәе. Син бәхет, шатлыкның барысы. Уңышка ирешкән кешеләр турында
гайбәткә, мактау тиргәүләргә ничек карыйсың? Чөнки хәзер бит инде кирип китте социаль челтәр, Instagram, диван критиклары бик яратып үзләренең фикерләрен җиткерергә яраталар. Һәм шулай инде йөзенә кешенең килеп йөзенә әйтергә дә кыенсынмаган бәндәләр бар дип әйтим. Менә андыйларга ничек карыйсың? Гомумән синең җавабың андыйларга? Җавап, дөресен әйткәндә мин теге сүзне авыр күтәрәм. Кеше сүзе кеше үтерә ди. Әмма ләкин безнең эшкә калганда мактауны әлбиттә мин яхшы кабул итәм. Теге Мактауны кем начар кабул итсен инде? Мактаган сайын ишү канатларын үсәп итә. Начарлык сөйләгәннәр аларда кирәк. Гел мактап кына торсалар, шулга бармый, тәнкыйть кирәк әлбиттә. Дөрес тәнкыйтьне дә дөрес аңларга кирәк бит. Кайбер кеше аңлап бетмәй, ул ачулана. Ул кайбер кеше уйлый, менә ул эшләгән, дөрес эшләгән дип. Шиттән бит әйбәтрәк күренә, шуңа күрә. Нигә социаль челтәрләргә караганда, Instagramны алганда инде, анда әйтик 90% мактасалар, обязательно бер 10% була мактамаганнар. Киресен әйтүчеләр. Киресен әйтүчеләр анда менә тәнкыйтьнең дә төрлесе бар бит. Бар юри менә алар икенче аккаунт ачалар да, алар закрытый, битләре ниләре юк. Әмма ләкин алар язалар төрле анда гайбәт дик микән. Гайбәтләр күпме синең турыда? Булгалыйдыр инде, язгалыйлардыр. Мин теге дөресен яхшылыклары күбрәк анда. Әмма ләкин менә күзгә карап алар әйтмиләр бит инде. Менә аккаунт ябык. Үзең турында нинди гайбәт ишеткәнең бар? Аңлашылды аккаунтлар турында берәр гайбәт ишеткәнең бармы үзең турында? Менә сиңа килеп җиткәне бармы? Ул менә шулай еллар, озак еллар узып килеп җитә ул гайбәтләр. Кешенең үзенә дә килеп җитә. Ишеттерәләр аны барыбер. Бармы шундыйлар ишеткәнең бармы? В основном инде мине нидән жырлый беләмни, кем ул, нәрсәсен таңлыйлар шуны. Менә шундыйракларны язалар, әйме? Кит инде, кеше кылдырып йөри, шул тапкан кемгә инде җыр бирергә. Андыйлар да, алар бик сирәк. Күпчелек 90-95% чын кешеләр яза. Шаганын яза. Кемгә зирәк шаутмый, менә Әнвәр балакаем или Әнвәр туганым, шул җирендә генә шулай дисәң, монау киемеңне монау дисәң, монау җыр сиңа бармый, сиңа тегендирәк җыр кирәк. Менә мин андый тәнкыйтьне мин аңлыйм. Кешегә начарлык теләргә ярамый. Хәтта дошманыңа да начарлык теләргә ярамый. Аны Ходай Тәгалә үзе тигезли, үзе карый. Кешегә дөрес юлга бастырырга кирәк. Шулай булсын. Бөтен кеше дә дөрес юлга басып бетә алмыйдыр инде билгеле. Арасында чагыштырыр өчен аның шул начараклары да булырга тиеш инде. Тапшырыбыз озагына якынлашты. Тыңлаучыларыбызга әйтер теләкләрең һәм бер җырыңны бүләк итсәң, шул ерак араларны якын итеп килгәнең өчен рәхмәтләр әйтеп, бүгенге саубуллашырга туры килер инде. Бердән Агил сиңа рәхмәтемне әйтәсем килә чакырганың өчен. Чакыруың өчен. Менә шулай туры килде. Мин җыйнаем бит инде бар Казанга качандыр килергә. Син шылдыраттың вакытында менә топтымалга теге өстән безгә юлны күрсәтәләр бит инде. Менә шулай безнең юллар кисешергә тиеш булган бүгенге кичтә. Әйе, шуңа сиңа аерым рәхмәт. Болгар радиосына рәхмәт. Менә безне тамашачы белән таныштырып, якын айтканыгыз өчен. Тамашачыга әйтәсем килә, Татарстан тамашачысына әйтәсем килә шиксез рәхмәтләремне. Рәхмәт мине соң булса да үз иткәнегез өчен, минем җырларымны яратканыгыз өчен. Әлбиттә, ул чынлап бик зур җаваплылык, команда тырышырга кирәк. Исән сау таза булыгыз, Алла бирсә. Җырларым аша күрешеп торырга өчен таза сау булыгыз, исән сау булыгыз, Алла бирсә. Һәм бер-беребездән аерылмыйк, Алла бирсә. Яшь булып калырга язсын. Biz yürgen sokmaklarga Күптән инде Карлар яуган Янып беткән Ушаклардан Тик яшьлегем истә калган Хәтеремдән Яшьлектәге Танышулар Очрашулар Таң алдыннан җырлашулар Өйгә тиклем озатулар Яшьлегемә кайтам әле Бер җырлап узам әле Йөрәгемнең әрнүләре Бәлки басылыр әле Яшьлегемә кайтам әле
bir jırlap uzam eli yüreğimnin erinüleri belki basılır eli Süyem değil, küttem değil Eyken süzüler kavatlanmay Ütte bitol diselerde Yok yaşligim unutulmay Yaşligime kaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimnin erinüleri Belki basılır eli Yaşligime kaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimnin erinüleri Belki basılır eli Yaşligime kaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimnin erinüleri Belki basılır eli Yaşligime kaytam eli Bir jırlap uzam eli Yüreğimnin erinüleri Belki basılır eli Yüreğimnin erinüleri Belki basılır eli Qozonga qo'ytam eli Aha, qo'ytam deb. Kilam deb qo'ytam. Qo'ytam da, kilam da Sahnedash, sahnedash Aygül bilen birge Yuk aldımından Varma sin do'stqayim Yaratmayman yarab yürürgen Bir ortada Qolma kerakmas Qiyin bo'lar yo'lni ko'rargan Jon do'stim bo'l Yana shamdan otlar O'rtak bo'lsin qayg'u shodliklar Yashligimiz suyunib birga o'tdi Birga o'tsaydi portliklar Obinsak-da birga obinarmiz Suyunsak-da birga suyunik Kerak bo'lsa so'nggi tilimda Bir o'ylamay birga bo'lishik Do'st ishlar ko'p turmush suqmag'imda Jon do'st qayg'ular sanavli Qayg'u hasrat shodlik suyunish bilan Yıllar yıllar bilen sınavlı Aramızda girmesinler dostum Günşü kuştanı gaybet silevşi Bizning haktan O'zimizdan de ko'proq siylavshi Jon do'stim bo'l Yana shamdan otlar
Ortak bulsam kaygı şatlıklar. Yaşılığı biz suyunib birge o'tdik. Birge o'tsaydi qartliqlar. Jon do'stim bo'l, yana shamidan otlar. O'rtak bo'lsam qayg'u shodliqlar. Yashiliga biz suyunib birga o'tdik. Birga o'tsaydi qartliqlar. Yashiliga biz suyunib birga o'tdik. Birga o'tsaydi qartliqlar. Nindi matur sözler bulsan, sen bit layık barısına. Nurun, nırgen şapta, bul gümürlük yoldaşım. Altınım sen altınım, sevimnin yalıkını. Canım kiyip susaganda, sen bit sunun salıkını. Altınım sen altınım, sevimnin yalıkını. Canım kiyip susaganda, sen bit sunun salıkını. Mehbet ul gazap bulup, Güngellerde yürümesin. Bäxit nuru bulup balkıp, yalkın bulup dirilesin. Altınım sen altınım, sevimnin yalıkını. Canım kiyip susaganda, sen bit sunum salıkını. Altınım sen altınım, sevimnin yalıkını. Canım kiyip susaganda, sen bit sunum salıkını. Şeşkem diyemsin Günglimdeki kıyaşım Kırmış yıllarını ütkende Bul gümürlük yoldaşım Altınım sen altınım Sevimnin yalıkını Canım kiyip susaganda Sen bit sunum salıkını Altınım sen altınım Sevimnin yalıkını Canım kiyip susaganda Sen bit sunum salıkını Canım kiyip susaganda Sen bit sunum salıkını Mağayın güzelim, on kaynar jırda da özünün birinci orunda bulganın görüp, seynişinden bor işlerini de unutur. Bakşağa da çıkmaz deyip eytilim. Göz yaşların көрсетмейше Yılmaya güle alam İçimde ut yanganda da Sizdirmey kala alam
Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Kişiye bildirirgen aygı baskan ellerini, niksilerge üzün bilen bulgan kıyın hallerini. Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Yaratmayın kaygılarını, işte tutma deseler. Kıyınırak o kaygıdan başkaları da küyseler. Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Şuna benim şın hislerim var Allah'a tanış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. Sabırlık dığasın uqıp İqalğa taba barış. İqalğa taba barış. Hürmetli dostlar, şen көңілдән сезне котлыйсым килә яңа ел белән. Яңа ел безгә китерсен яңа шатлыклар, яңа бәхетләр. Дөньяларыбыз булсын, Алла бирсә тынычлык. Гаиләләребездә булсын тынычлык, исән-сау, балаларыбыз исән-сау булсын, Алла бирсә. Һәрбер тугар таңнар шатлыклы хәбәрләр белән каршы алсын. Бергә булыйк, җырда булыйк, моңда булыйк. Яңа ел белән сезне. Bu durmuşta yollarını yarı gelle, yollarını yarı gelle. Dinletim şatlığım, bəxtimin nurları, bizning birge o'tgan yollar, Allah rahmat turlar.
şatlığım, bəxtiminin nurları, bizning birge ötken yollar, onların maturları. Sen idi benim şatlığım, bəxtiminin nurları, bizning birge ötken yollar, onların maturları. Bizning birge ötken yollar, onların maturları, onların maturları. Яңа ел белән сезне, кадерле тамашачылар. Бәйрәм белән сезне, телевизор караучылар. Без сезне яратабыз. Яңа ел mübarәк булсын. Dünyalarımız tыныç bulsun, isen sağ yaşarga yazsın. 2017 yıl bilen tebrik etemiz. Müziğiniz derdi var mısın? Benim böyle şınavda ilk bakımda günü sizin bilen olganıga.
Gidem demedin, ilem demedin, ümitke kanat koymadın. Uttar deydin mi, sudur deydin mi, yakın kilerge kıymadın. Utsu tügelle kaldı küngelde, yangan küperinin yaktısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Kütem min haman, kütem bir zaman, aşıp yanına gelirsin. Birden berim deyip, seygen yarım deyip, bina kulağına verirsen. Utsu tügelle kaldı küngelde, yangan küperinin yaktısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Yazmış küperin kabattır gezip, salıp kullarını kullarga. Uşuk tonlarını, sıygen canlarını, atlık kileşek yıllarga. Utsu tügelle kaldı küngelde, yangan küperinin yaktısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Utsu tügelle kaldı küngelde, yangan küperinin yaktısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Ümit dolu canının yalgını, sinde kaldı onun yartısı. Sinde kaldı onun yartısı. Riya Majırım, Rahil Mutbayev, Gülfiye Şakirova, sen benim nazlarım. Yaşligim tağında kabılgan bir yıldız, mehabbet ilinden tügelimin min yalgız. Sen benim yazlarım, sen benim nazlarım, sen benim canımın yartısı. Sen kıyaş, sen ayım, turmuşumның jayı. Sen baqit şadlığının barısı, barısı. Күңелем аққышы булықшы гүлбіген, атылықшы янәші бірге біз өмірге. Сен менің yazlarım, sen benim nazlarım, sen benim canımın yartısı. Sen kıyaş, sen ayım, turmuşumның jayı. Sen baqit şadlığının barısı, barısı. Bir tüküle
жайыла тұрмышта бит бәхет Yanda seni tıyıl Üzüde bir rahat Sen minin yazlarım Sen minin nazlarım Sen minin canımın yartısı Sen koyaş, sen ayım Turmuşumның жайы Сен бәхет шатлығының барысы Düşlerge girip sen yedetme Ağır bit kılayda yürekке Yollar bit bölüngen küptenden Nazlı jil ismet şul ötkenden Talpınam, aşkınam, kağınam Kaytar deyip Xudayga yalınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Talpınam, aşkınam, kağınam Kaytar deyip Xudayga yalınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Kandırdın da gittin sen meni Gazaplau kerekmiş suyune Taştan da tügelbek bağırlar Anlaşır birgine ömürler Talpınam, aşkınam, kağınam Kaytar deyip Xudayga yalınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Aylarda yürüysün küz nurum Adaştı mı elle yollarım Min seni üzülüp kütermin Şakırsam gelip de jitermin Talpınam, aşkınam, kağınam Kaytar deyip Xudayga yalınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Talpınam, aşkınam, kağınam Kaytar deyip Xudayga yalınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Min sensiz töz almam Sağınam, sağınam, sağınam Sağınam, sağınam, sağınam Güzelliğe icad etken jır Sağındılar Sizin için yangırayın Hürmetli kızlar
barmı sogınular, sinde barmı sogınular. Min sarı saptım indi, min sarı saptım indi. Min yatılarga yar bulalmayım, min yatılarga yar bulalmayım. Öptengime yatma indi. Min yatılarga yar bulalmayım, min yatılarga yar bulalmayım. Öptengime yatma indi. Sinde barmı ükenüler, sinde barmı ükenüler. Minutlar yuttum indi, minutlar yuttum indi. Min düşümde seni kütem, min düşümde seni kütem. Elle unuttum indi. Min düşümde seni kütem, min düşümde seni kütem. Elle unuttum indi. Üzülüler, sinde barmı üzülüler. Min para indi, min para indi. Min seni yarım deyip süydüm, min seni yarım deyip süydüm. Oh sinde yarat indi. Min seni yarım deyip süydüm, min seni yarım deyip süydüm. Oh sinde yarat indi. Oh sinde yarat indi. Oh sinde yarat indi. Meşakkatli bu dünyası, başını bulmay barıp artka. İşler deyip gül çababız, koytuyg eli tuğan yakka. Meşakkatli bu dünyası, başını bulmay barıp artka. İşler deyip gül çababız, koytuyg eli tuğan yakka. Koytuyg eli tuğan yakka, kerrig eli üsken yurtka. Hatırlatıp balacakmı, iske alıp üsmür şakmı. Rahmet eytip enkeylerge, bizni kütken etkeylerge. Ömürlerin uzun aytıp, koytuyg eli tuğan yakka. Bir tuğanlar, sivilgen biz türlü yakka. Şıyılışıp görüşürge, koytuyg eli tuğan yakka. Birge üsken bir tuğanlar, sivilgen biz türlü yakka. Şıyılışıp görüşürge, koytuyg eli tuğan yakka.
Кайтыйк әле туган якка, керик әле үскән йортка. Хәтерләтеп бала чаклы, искә алып үсмер чаклы. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озынайтып, кайтыйк әле туган якка. Көйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Көйләр бик тиз уза, әткәй-әнкәй исән чакта. Туктап алыйк, вакыт табыйк, кайтыйк әле туган якка. Кайтыйк әле туган якка, кайтыйк әле туган якка. Керик әле үскән йортка, хәтерләтеп бала чакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Гомерләрен озынайтып, кайтыйк әле туган якка, кайтыйк әле туган якка. Уходит осень, пора, последний лист сорвался с клена, и первый снег пошел с утра, посеребрив седые склоны. Еще не холодно совсем, и к небу тянешь ты ладони. Ведь первый снег, он просто нем, и даже нежен он немножко. Ах, этот первый белый снег тропинки к дому заметает. Ах, этот первый белый снег, он на губах твоих растает. Ах, этот первый белый снег тропинки к дому заметает. Ах, этот первый белый снег, он на губах твоих растает. Ты смотришь в небо седину, а сверху снег тебя ласкает. Мы оба любим тишину, которой часто не хватает. Мы долго ждали первый снег, лишь он на чувствах наших знает. Ах, первый снег, ах, первый снег,
Дорожки осень заметает. Ах, этот первый белый снег тропинки к дому заметает. Ах, этот первый белый снег, он на губах твоих растает. Ах, этот первый белый снег тропинки к дому заметает. Ах, этот первый белый снег, он на губах твоих растает. Kışlarda min tuğarman, ok karlar, kunarlar şeşimen. Salkınları üşütür canımını, sin kirek kunarını ütergen. Kaldırma yol şitkeşimin sularıma, ya şeşkeye kümgenide. Yazılarında dik şavlı taşkına, sin kirek könürünü ütergen. Kaldırma yol şitkeşimin sularıman, bardın ya şeşkeye kümgenide. Yazılarında dik şavlı taşkına, sin kirek ömrünü ütergen. Kaldırma şeylerin min tünermen, yalgızım bu tanışık işlerden. Günler bitim bulayda erin ölü, sin kirek ömrünü ütergen. Kaldırma düzlerini tüze alman, yapraklar koyula jillerde. Yaprak günlerine kalmaz da, sin kirek ömrünü ütergen. Her vakitte kirek, güzlerin şeylerin kışında. Bulsa indi ömürlük yoldaşım, mayağın ömrüm yolunda. Sin bitmeye her vakitte kirek, güzlerin şeylerin kışında. Bulsa indi ömürlük yoldaşım, mayağın ömrüm yolunda. Bulsa indi
teniga senin başık buldu. Kuşaklama yaratmışam, yaratmışam. Kuşaklama sizem kurem alayım bellen. Yüreğini yargılama. Kuşaklama yaratmışam, yaratmışam. Kuşaklama sizem kurem alayım bellen. Yüreğini yargılama. Taşlap gittin niye sen meni kaldırıp şicirlerden bakıp ezeledin. Yürek sıkrap yana seni görsem eğer niye yazmış şulay bu taldı. Kışaklama yaratmışam, yaratmışam. Kışaklama sizem kurem anlayın bellen. Yüreğini yargılama. Küzgü yağmurlarda jiller bilen geldin. Gafu edip ballarıma bastın. Seni gene irkem gafu ite almam. Belki büten minem süyen yarım. Kuşaklama yaratmışa, yaratmışa. Kuşaklama sizem kurem anlayın bellen. Yüreğini yargılama. Kışaklama yaratmışam, yaratmışam. Kışaklama sizem kurem anlayın bellen. Yüreğini yargılama. Enkey, eneyim. Barısı düşün. Kişirsin beni. Kişirsin beni. Dünge köklerden tamşılar tama. Göz yaşı yıltırı şem yaktı sınıdan. Şüler yıllarım isime düşe. Şu yıllar anıyım bir kükendire. Enkey eniyim varsa şün. Kişirsin mine, kişirsin mine. Şeşek belemi tutup kulağıma. Yürüyüp kaytam senin yanına. Aşkıma seni yukka barışıdım. Eyken sözünü hiç dinlamadım. Yokkusuz tünler aşık göz yaşı. Eniyim aşağı min bir özgerdim. Enkey eniyim varsa şün. Kişirsin mine, kişirsin mine. Şeşek belemi tutup kulağıma. Yürüyüp kaytam senin yanına.
bağış barısın anladım Enkey güngelin küp yaraladım Her şehir ışığını min überiydim Boşka rencitmen sine beklerim Enkey eniyim barsın Kişirsin mine, kişirsin mine Şeşek meylemin tutup kulma Yügürüp kaydam senin yanına Исәнмесез, хөрмәтле дуслар. Мин бик шатмын сезне шул залларда каршыларга, сезнең алда чыгыш ясарга икеләтә шатмын. Вәсилә белән бергә шул матур залларда, матур тамаша белән җырларымны сезнең өчен башкарырга. Мин бик шатмын, ул безнең сәхнәләребезгә яңадан чыкканы өчен бик күп көттерде ул. Мин инде андарга телим киләчәктә зур иҗат уңышлары, озын иҗат гомере телим мин анарга һәм исәнлек, саулык. Niye başın tübeniden ayrılardı diysiniz? Niye başın tübeniden ayrılardı diysiniz? Belki yeri ayrılmasıdız şanam. Belki yeri ayrılmasıdız şanam. Işanam, ışanam, ayrılamaz bıdışanam. Işanam, ışanam, ayrılamaz bıdışanam. Başın salma inine, sıngı topkır kürem diye. Başın salma inine, belki yeli kavuşarız şanam. Belki yeli kavuşarız şanam. Işanam, ışanam, kavuşarız şanam. Işanam, ışanam, kavuşarız şanam. Biz borasızın yollar bir bularga okşagan. Biz borasızın yollar bir bularga okşagan. Belki yeli ışraşırız şanam. Belki yeli ışraşırız şanam. Işanam, ışanam, ışraşırız şanam. Işanam,
uşanam Uçraşırız uşanam Uşanam, uşanam Uçraşırız uşanam Ayrılmaz kız uşanam Kavuşuruz uşanam bilen uğradım sin turmuşuma kirttin yanalı Güçlü minim sina bulgan kiseler Seyu kitapları yazarılır Nozlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Nazlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Yemleyden yetek işlerimini Çeşe battı süyügülerim İsemin pavatlap küneliminden Seni oylap yürügen günlerim Nazlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Nazlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Ezir barsına Sin şiklenme ışan üzüme Şın köngülden şın yürekten eytken Yaratamın digen sözüme Dostlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Dostlarıma kümle canlarım Yılmayıplar mina barasan Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Babatla beytem sina Yaratam, yaratam, yaratam Yaratam, yaratam, yaratam Derevler yaralı, derevler davalı Kimler yok yaptı dünyanın Şanlarıma dava, benim tığım yeşil Tuğben yok da pansın barın
түгел ұңға салып жайлы ұңға туғанлықны атлый сатылыйсың күткен кішілерімнің көрелішілерімнің туғанлығымды ақтырасың апам апам әркейкелің апам арада бір-біреу болғансың туған yoqqancha jilaysan shu jillarni to'yolmay qaytdan sen boramanda sen borsan sen boramandim sen borsan Yaplap sayırar kuşun Gitmez koşun inemin Hürmelememin Ağabeylerden artık Eşizden gül gezinde Bir sürü kolay hürmelerle Apam apam Erkek gibi apam Arada bir yav bulansın Kullar yoktanca Jiller ister Şu jillerin duyam koyda gider Sin baramanamda sin varsın Sin baramaninem sin varsın Apam apam erkek gibi apam Arada bir yav bulansın Kullar yoktanca jiller ister Şu jillerin duyam koyda gider Sin baramanamda sin varsın Sin baramaninem sin varsın Sin baramanamda sin varsın Sin baramaninem sin varsın Zor rahmet abam. Zor rahmet. Hayırlı irtettilep yılmayganda Şunday rahat bulan күңелгә Әйтерсең әле аның карашыннан Язлар моңа үзе түгел Яратканын янәшемдә Яратканын һәр чак янымда Мин ышанам гомер буйларында Бәхетле яшәрбез тагында Yaratkanın yanışında Yaratkanın her şok yanında Min ışanam ömür boylarında Bәхетле yaşarбыз tağında İңнәрне иңгә куеп атлaganda Bir şaтлыкны ике иткәндә Araçlardan anlap yaşav kirek Yoksa kileşekmi kütkünden Yaratkanın yanışımdan Yaratkanın her şok yanımda Min ışanam ömür boylarından Bәхетле yaşarбыз tağında Yaratkanın yanışımdan Yaratkanın her şok yanımda Min ışanam ömür boylarında Bәхетле yaşarбыз tağında
muhabbet deyip yangan yüreklerge sabırlık mı birsin bir Huday birge bulunun kaderin bilip turmuş yolun ötermiş şolay yaratkanın yana şenden yaratkanın her şok yanımda mini şanan ömür boylarından bäxitli yaşar biz tadından yaratkanın yana şenden yaratkanın her şok yanımda mini şanan ömür boylarından bäxitli yaşar biz tadından mini şanan ömür boylarından bäxitli yaşar biz tadından Син туганда балакайым яңа йылдыз кабынды әниең белән көттек без бик озак шул ал таңыны ничек синсез яшәгәнебез бу якты дөньяларда син яңарттың бәхетләрне Кылынчагым кыз балам Kızım seni koyaş üze irtem turıp uyata Kirfiklerin arasında Bar cihan suluş Allah Yoltar oy sine ımtılan Bayıştan tonga tiklim Nurların sibip yugala Şiberligin şul tiklim Tugan künnen tuyun aşa Sakladık jil davuldan Seni bugün uzatabız Güzelli turmuşuna Ferişteler kanat kağıp Tursun başışlarında Tik bäxitler, tik şatlıklar Yoldaş bulsun yoluna Kızım seni koyaş üze irten turıp uyata Kirfiklerin arasında Bar cihan suluş Allah Yoldur oy sine ımtılan Bayıştan tonga tiklim Nurların sibip yugala Şiberligin şul tiklim Әнiyinin yaş çağıday Turasın göz aldımda Anıkıday karışların Xatirlete barsında Gururlukta sağışta var Göz yaşlarında bizning Kayşangına üsep jittin Sin kılınçağım benim Kızım seni koyaş üze irten turıp
uyatam Kirfiklerim arasında Var cihan suluş alam Yaltır ay sina ımtılan Bayıştan tonga tiklim Nurların sibip yugalan Şiberligin şul tiklim Şunday sözler kirek, seyip yuvatırday Süngen küngillerini nazlap uyatırday Kanat koyup inge, birişmezke şirge Şunday жылы sözler işitesi kile Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Kirek, sağış kuatırgan Onu işitüge kabat tuatırgan Yaşınlarını kıvıp Koyaş çıgarırday Soğuy balasıman ihlas kuanırday Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Sözler kirek, ümit bire turgan Şın küngülden eytip bäxit üre turgan Kirek aşar üçün, alar küngül küzün Üzün gadi bulsin, altın bulsun süzün Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Şunday sözler kirek temi bitmey turgan Şunday sözler kirek candan gitmey turgan Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek Nige şunday sözler eytilesin sirek Жылы sözler eytigeli kübrek
yıldız Мәхәббәт илендә түгел мин ялгыз Син минем язларым Син минем назларым Син минем жанымның яртысы Син кояш, син айым Тормышымның жайы Син бәхет шатлыгының барысы Күңелем аккышы булыйкчы гөл бергә Атлыйкчы янәшә бергә без гомергә Син минем язларым Син минем назларым Син минем жанымның яртысы Син кояш, син айым Тормышымның жайы Син бәхет шатлыгының барысы Bir tükülep жыйыла Тормышта бит бәхет Янда сине тыйыл Үзе дә бер рәхәт Син минем язларым Син минем назларым Син минем жанымның яртысы Син кояш, син айым Тормышымның жайы Син бәхет шатлыгының барысы Үтсәдә йыллар тезелеп сафкан Йөрәк һаманда сине ярата Атларда йөрми хәбәрең килми Ике арада тирән кар ята Ике арада тирән кар ята Йөрәк һаманда сине ярата Ике арада тирән кар ята Йөрәк һаманда сине ярата Белмим кем белән гомер итәсең Үкенәсеңдер ул бит мин түгел Миндә гөл сине сагынам шулай Икенче ярым сиңа тиң түгел Икенче ярым сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер ул бит мин түгел Икенче ярым сиңа тиң түгел Үкенәсеңдер ул бит мин түгел
белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, тыңлыйсың микән? Уйламый калган бер көнем дә юк. Соң дисең микән, соң дисең микән? Җыр белән сиңа сәламнар юллыйм. Тыңлыйсың микән, соң дисең микән? Мин бүген сезне Маратның бәйрәмендә яратып кочакладым. Ә сез мине? Күзләрең күк кебек, бигрәк матур бүген, бергә мәңге булып яшәрбез. Шулай дигән сүзем истәм икән инде, хәзер бүтәнгә син гашык булдың. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Ташлап киттең нигә син мине калдырып, чит җирләрдән бәхет эзләдең. Йөрәк сыкрап яна, сине күрсәм әгәр, нигә язмыш шулай буталды? Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Көзге яңгырларда җилләр белән килде, гафу ит дип балларыма басты. Сине генә иркәм, гафу итә алмам, бәлки бүтән минем сөйгән ярым. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Сизәм күрәм, аңлыйм беләм, йөрәгеңне яргалама.
Башкортстанның атказанган артисты. Башкортстанның атказанган Татарстанның әле булып җитешмәгән артисты. Була. Алла бирса, бездән соң. Точнымы? Наверное.